Исәнмесез, минем исемем Гөлназ Сәфәрова, сез мин тапшыруын карыйсыз. Хәзерге вакытта без 18-нче хастаханәдә. Мин һәм операторлар монда дәваланыр өчен килмәдек. Без героинябыз Роза ханымны үзгәртергә алып китәр өчен килдек. Кайда икән ул үзе? Әйдәгез эзлибез. Üçüncü katqa minib җиттем, безгә 320-нче бүлмә кирәк. Менә ул. Процедуралар кабинеты. Роза ханым, исәнмесез? Исәнмесез? Исәнмесезне эштән аерып без йөрибез. Героинялар янына үзебез дә киләбез әле без. Әйдәгез, Роза ханым белән танышабыз. Сафиуллина Роза Марс кызы 1969 елның 28 июнендә Арча районы Иске Кишет авылында туган. Белеме югары. Гаилә хәле кияүдә түгел. Кызы Адилә, кияүе Адел, оныклары Амелия һәм Роберт белән Казанда яшиләр. Эш урыны Казан шәһәре 18-нче хастаханәсендә шәфкать туташы булып 34 ел хезмәт куя. Әнисе туганнары белән авылда ял итәргә ярата. Роза ханым татар концертларына йөрергә, музыка, җырлар тыңларга да ярата. Үзен яңа образда күрергә тели. Роза ханым, әйдәгез барысын да сөйләгез безгә. Ни өчен, нинди максат белән безне тапшыруга хат яздыгыз? Хат язуымның сәбәбе шул булды. Мин хәзер тиздән лайыклы ялга чыгарга вакыт җитте һәм гомер буе ак халат белән йөргәнлектән безнең инде киенә белмибез, зәвык юк. Эштән соң өйгә ак халат өйдә киеменнән. Юк, кирәкми дә. Кирәкми дә, чынлыкта кирәкми дә. Ул бер яктан караганда ул әзрәк файда да инде. Экономия, ак халат киенеп куйдык, аста нәрсә икәнне күренми. Бу хак. Шул сәбәптән мин тиздән чыккач, нәрсә киергә, ничек киенергә уйладым. Уйлап чыгара алмадым, шуңа күрә сезне атна сайын карагач, башыма шундый уй килде. Туктале, мин дә язып карыйм. Бәлки барып чыгар, бәлки эләгермен һәм дә өйрәнермен. Профессионаллардан киңәш бирерләр. Сез булайда миңа ошыны сезнең хәзерге халатыгыз, костюмыгыз, монда чалбар, шундый лимон төсендәме? Шапкага шундый күңелле генә дип текстильгә туры килеп тора. Ә мин киресенчә, мин ак халатларны шундый яратам. Менә монда килеп керүгә, әлеге хастаханәгә килеп керүгә киеп алдым да соласым да килми. Әйе, кием бик матур, ак халат бик матур, ул минем бәләкәйдән хыялым булды. Әмма ләкин вакыт җитте. 34 ел буе ак халаттан, әйме? Әйе, шуңа күрә дә инде үземне матур киемнән стильный итеп яшьләрчә заманга туры китереп киенәсе килә. Ә нәрсә күбрәк ошый? Чалбарлармы, трикотаж бәлки, костюмнар? Нәрсә киясез дип, нәрсәдә күз алыйсыз үзегезне? Менә бу миңа килешер иде дип. Килешер иде күлмәк. Күлмәк. Һәр вакыт чалбар. Чөнки юлда чалбар киеп киләбез дә, халат тагын чалбарлы киеп утырабыз. Чалбар да туйдырдыңыз. Әйе, күлмәк кию юк. Идедә җайлы булгач гел. Сез шундый ябык кына, озын гына сезгә күлмәкләр бик килешәчәк. Билле күлмәкләр бигрәк тә миди озынлыкта. Озын күлмәкләр дә бик килешә. Сезгә трикотаж да бик килешә дип уйлыйм. Трикотаж бит чөнки әгәр дә гәүдә тулырак икән, ул тагы да тулырак күрсәтә. Ә сездә ул шундый матур гына иттереп фигурагызга сыланып яхшы итеп утырачак. Бәлки. Нинди төсләргә килгәндә, нинди палитра сезгә ошый төшә? Миңа ачык төсләр ошый. Бик яратам кызыл төсне, шәмәхәт төсне. Кызыл төсне ярата, шәмәхәт төсне ярата. Димәк, менә мондый төсләргә өстенлек биргән хатын-кыз игътибар үзәгендә булудан курыкмый дигәнсез. Психологлар шулай дип әйтә. Бардыр. Сезгә минемчә шундый сөтле чәй төсе дә бик килешәчәк. Әйе, ачык төсләр миңа килешә. Ак төсне күреп торабыз. Ачык төсләр миңа килешә. Әйе. Чәчкә килгәндә бу чолка белән, бу төс белән ничә ел йөрисез, үзгәртеп торасызмы сез? Чәч үзгәртәм. Гомер буе мин кыска чәчтән йөрдем. Шуңа күрә кыска ултыгы менән тигәнме? Юк инде. Кардан йөрдем. Әйе, үстереп карыйм әле дип үстергәнем, әмма ләкин барып чыкмый. Мин аны ни тарата алмыйм, һәр вакытта шапка. Юлда шапка, эштә шапка. Таратып җөрим. Шулай экономия, шулай уңайлы. Иске халат кидең, башка шапочка кидең булды, барысы да. Шулай узды, хәзер инде
Вакыт җитте. Вакыт җитте. Һәм без сезне Роза ханым хәзер операторлар белән, тамашачылар белән бергәләшеп Казанның иң яхшы салоннарының берсенә озаттырбыз. Анда сезнең белән булырбыз көн дәвамында. Үзгәртербез әлегә камерага карап, шапкагызны салыйк әле, күрсәтик әле сезнең прическагызны. Менә шулай. Чәч буялмаган һәм дөрес эшләгәнсез. Чөнки безгә килер алдыннан чәчләрне буяп, укладкалар ясап килергә кирәкми, без аны барыбер үзгәртәбез һәм буялган чәчне үзгәртү бик каты авыр. Мин моны кабатлап әйтәм. Һәм тагын бер момент, Роза ханым, күрәсезме, аның максаты бар. Ул хатында төгәл язганды. Мин 34 ел буе ак халат киям һәм әлеге халатны салып, минем ниһаять бүтән стильдә, бүтән образда, бүтән киемнәрдә үземне күрәсем килә. Менә аның максаты. Алайса күпләрнең хатасы нидә гыйбарәт? Безгә хат язалар. Минем үзгәрәсем килә, минем исеме шундый, чакырыгыз әле. Кемсез? Кайсы өлкәдә эшлисез? Ни өчен үзгәргә телисез? Менә шуларның барысын язырга кирәк. Шул очракта гына без сезне үзебезнең тапшыруга чакырабыз. Героинябыз Розага карап калыгыз, аны күреп калыгыз, чөнки тапшыру ахырында ул гомумән икенче төрле кешегә әйләнәчәк. Киенү стиле, прическасы, бер сүз белән әйткәндә, яңа имидж. Әйтегез безнең белән. Роза ханым ул нинди? Ничек киенә һәм аңа нинди прическа, нинди стиль килешер иде. Бу турыда без коллегалардан сораштырыйк. Роза ханымны 30 елдан артык беләм, 30 ел бергә эшлибез. Ул ярдәмчел. Роза безнең һаман озын күлмәк белән йөрергә ярата, кара төсләрне күбрәк ярата. Аңа кыскарак күлмәкне сайларсызмы? Ул элек чәчен кыска йөрткән иде. Хәзер чәчен үстерә. Мин уйлыйм, аңа кыска чәч бик килешер. Ул һәр вакыт чулка белән йөри. Бәлки анарга озын булса, килешә төшә торгандыр. Аның чулкасын бетереп икенчерәк фасонда ясамассыз микән? Кыскарак, ачыграк төс килешер иде. Минемчә, ул аны әзрәк аксылрак төскә кертсә бик матур булыр иде. Яшәртеп җибәрер иде ул аны. Biz w szokie. Вакыты. Ягъни монда әниләр балалар белән киләләр һәм рәхәтләнеп үз эшләре белән шөгыльләнә алалар. Махсус балалар зонасы бар. Анда да барып җитербез әлегә Зилә янына рәхим итеп. Монда безнең эш бара. Менә безнең чәч хәвәс белгечебез Зилә Фәрхетдинова. Мин Зиләнең шул ягын яратам. Зилә героинаны күрүгә шундук эшкә тотына. Без килеп кенә керәбез салонга, ул ябыша да буй башлый. Мастерның минемчә осталыгының күрсәткече бу. Рәхмәт. Тиз булу, җитез булу һәм сөйләшмәү. Мин менә бардык шундый белгечкә генә утырам, чөнки әгәр дә ул 5 сәгать буявын бутабый, белгеч, син белән 5 сәгать сөйләшеп, шәйләр эш бери башласа, салоннан гомумән чыгасы да юк. Әйе, бар. 5 сәгать утырасыз. Зилә, әйдә Зилә, нәрсә эшлисең? Бу чәчтән инде без хәзер буяуны, иске буяуны төшерәбез. Күрәбез. Бармы тагын бер перчатка? Бар. Роза апа аңынча чәчен профессиональ буяулар белән буяган булган иде. Шуңа күрә буяу тиз чыга. Яхшы, менә бу. Менә ни теге арзан буяу белән буямау чәчләрне саклап кала. Ашык мисалын хәзер күрәбез, бик тиз юылып төшкән чәч буявы, һәм миңа ошый бу төс. Ул химия ясаткан булган. Так. Беренче ай элек дип, ярты ел элек химия ясаткан булган. Чәчләре аның сынып төшкән өстән. Шуңа күрә безгә гомумән чәчен бик кыска кисмичә матур формага китерергә кирәк бу чәчне. Һәм инде ачыграк төскә буярга. Беләсеңме, Зилә, безгә иң мөһиме бу чолкадан котылырга, чөнки ул гел чолка белән йөри икән, име? Һәм соңгы тапкыр үзе кискән.
Мен дә үзем кисәдерем, дөресен генә әйткәндә. Нәрсәем дә 3 бөртек чәчен кисмәскә, яме? Аны бит профессионаллар, парикмахерлар нәвәттіріп шалт кына кисеп атмыйлар. Буйга да киселәр, формасын, дөрес форма бирәләр. Башта юш киселәр, аннары киптерәләр, киптергән килеш Җиденче киселәр. сыйныфта мин буларның берсен дә белмидерем, күзгә каршына барып баса идем дә. Сез дә шулай эшлисезме? Менә булай алга тарап куя дирем дә. Менә нәрсә күрәм, шалт кисеп ала дирем. Аның бер ягы бит әле кыскарак булып кала. Бу ягын тигезләп кисәсен, бусы кыскарак, мысы кыскарак. Шуна менә монда шеш кала дирем. Ярел анасын бар иде безнең заманда шундый приколкалар. Sizga qo'ymaysiz, аны мәктәп балалары куялар иде. Менә булай чәчне искә куясың да, һәм теге приколкалар ләктерәсен, монда Бу матурлык штаны инде. Ул бик стильле күренеш иде шунда. Монда 30 шунда приколка шәпеп йөрү. Менә сөйләшүче һәм эштән аеручы ул мин, шуңа күрә чәчләрне күрдегез дуслар. Сез кызларны күзәтеп тора аласыз. Мин киттем. Монда әле маникюр, педикюр бик яхшы диделәр, шуңа күрә. Мин вакытны исраф итмим. Без Роза апа белән чәч юырга барабыз. Beauty Club Mommy Time матурлык салоны матурлык индустриясында уникаль урын. Монда үз эшләрен югары дәрәҗәдә башкаручы белгечләр тупланган. Маникюр, педикюр, чәч кисү, буяу, чәчләрне дәвалау, тырнак, каш ясау, эпиляция һәм башкасы. Ә иң мөһиме, бу матурлык салоны балалы әниләр өчен махсус булдырылган. Балаларын карашырга, берничә сәгатькә калдырып торырга бер кешеләре, әбиләре булмаган әниләр өчен бу салон. Белгечләр безнең героинябызны үзгәртә торган арада мин сезгә шушы балалар зонасын күрсәтеп китмәкче булам. Әлеге матурлык салонын балалар бакчасы булган салон дип атарга мөмкин. Чөнки әниләренә маникюр, педикюр ясаганда, чәчләрен буяган арада, кашларын ясаган арада балалары менә бу зонада комфортлы рәвештә рәхәтләнеп ял итә. Алар белән махсус няня шөгыльләнә һәм хәтта урамга да алып чыга. Әниләре күрше залда рәхәтләнеп чәй эчеп, матурлык процедураларын үткән арада балалар тәрбияче нянечка белән китаплар укый, уйный, урамга чыгып йөреп керә ала. Сәлам кызлар, исәнмесез? Нинди уңайлы креслолар. Һәм мондагы шушы маникюр педикюрның өстенлеге нәрсәдә? 2 кеше эшли, ягъни 4 кул. Вакыт бик яхшы экономияләнә. Мәсәлән, бер юлы маникюр, педикюр ясап, шул ук вакытта кашыгызны да тиешле формага китереп, хына белән буяп куя алалар. Beauty Club Mommy Time матурлык салоны комфортлы, рәхәт, күңелегезгә хуш килердәй урын. Героинябызда барыннан да канәгать. Күзгене ачып, килеп чыккан яңа образын күргәч, кәефләре кайсы якка үзгәрер, берничә мизгелдән күрербез. Инде 3-нче сәгать вакыт китте. Зилә хаман чәчләрне ясый, тиз-тиз дип мактаган иде. Тиз генә эшләп булмый, хәтлегенә тырышсак, таманда бер юып төшердек, шулай бит икенче буяу сыладык, өченчесен юып төшердек һәм шул рәвешле без чәчләргә икенче төрле гомумән тормыш бүләк итәбез. Икенче төс бүләк итәбез. Безнең мастерыбыз Аня, Роза таныш булыгыз. Без сезгә хәзер каш ясаячакбыз. Ни өчен каш ясыйбыз? Нинди каш? Төгәлрәк әйтсәк, каш ясау түгел, узак вакытка җитә торган укладка. Ягъни көн сайын кашны менә булай сызып торырга кирәк булмаячак. Алдыгыз щеточка, әйме? Һәм менә булай өскә тарадыгыз, куйдыгыз. Ни өчен өскә таратабыз? Игътибар иткән булсагыз, Роза ханымның кашлары менә булай аска төшеп тора. Күрәсез, түгәрәкләнеп тора менә аның формасы. Һәм без күреп торабыз, ул үзе менә монда карандаш белән туры сызган ул. Күтәрергә тырыша аларны, күрәсезме? Искә әлеге форма үзгәртергә тырыша. Ә монда кыек киткән хәтта. Менә монда каш бара. Әйме? Ә монда өстен карандаш бара. Күрәсез? Айрым ачык карандаш белән сызылганым да күренеп тора. Хәзер без нәрсә эшлибез? Шушы укладка ярдәмендә менә бу кашны, менә бу төкләрне шуны өскә каратачакбыз. Шул рәвешле кашлар формасын үзгәртәчәк. Зилә башыгыздан да нәрсәләрдер эшли, чәчләр белән нидер майтара һәм без нәтиҗәсен тиздән күрә алырбыз. Аняга инде кашларны шанып тапшырабыз. Һәм күзәтәбез. Приступаем.
Чәчләргә укладка ясау, ягъни аларны матурлап, тарап, яткыру турында инде ишеткәнегез бар. Ә менә кашларга укладка ясыйсызмы сез? Тапшыруны караучы яшьләрнең 90%-ы әйе дип җавап бирәчәк әлбәттә. Игътибар, яшьләр өчен генә түгел, кашларга озак вакытка җитәрлек укладка ясау төрле яшьтәге хатын-кызлар өчен кирәкле процедураларның берсе булып санала. Кашларның тигез, матур ятып торулары ул йөзнең бизәге. Мондый процедура ярдәмендә аска төшеп торган кашларны күтәртергә дә мөмкин. Нәкъ шуңа күрә без героинябыз Розаның аска карап торган кашларын күтәртеп, аның күзләрен визуаль рәвештә ачып җибәрергә булды. Кашларга озак вакытка җитәрлек укладка ясаганда, аларга махсус состав сөртелә. Нәтиҗәдә тик структурасы үзгәреш кичерә. Кашлар йомшара һәм аларны кайсы якка тарап куйсаң да, алар тыңлаучанга әйләнә. Курыкмагыз, аларга бернинди дә зыян килми. Ләкин шулай да әлеге процедураны аена бер тапкырдан да ешрак эшләтергә киңәш ителми. Ә бер процедура эффекты 4 атнага кадәр сакланачак дип вәгъдә итә белгечләр. Кыш көнне бик күп кешенең бите кырый һәм аның тәрбияләргә кирәк. Аның өчен дымландыра торган һәм тукландыра торган кремнар сөртергә кирәк. Сезнең минимум 2 крем булырга тиеш. Берсе битнеке, берсе үз астына сөртә торган. Алар төрле булырга тиеш. Чөнки аларның функциялары төрле. Безнең күз төбендәге тире ул нәзегрәк, шуңа күрә анарга бүтән төрле крем сөртергә кирәк. Шулай ук урамнан Ия кергәч, безнең идә әйбәт итеп батареялар эшли. Көн буена без крем сөртеп тора алмыйбыз, чөнки безнең битебездә макияж булырга мөмкин. Аның өчен менә шушындый спрейлар безгә ярдәм итер. Аларны 20 см арада битегезгә сиптерәсез дә берничә мәртәбә, берничә секундтан ул кибә, шулай ук әйбәт итеп битегезне дымландырып җибәрә. Монда каш бомба. Каш вообще. Каш бомба монда. Без соңгы тенденцияләр артыннан барып, менә шундый озак вакытка җитә торган укладка ясаган идек. Шундый шәп килеп чыккан. Мыек миңа бик ошады диләр. Ул шундый бар да кебек, юк та кебек. Әйе, шундый табигый булды. Рәхәт кенә шундый. Җиңелчә генә, ләкин шундый саф җәйге, язгы, Сез бүгенчә йокыдан тордыгыз? 5-тә. Бердә беленми. 11-дә торган кебек. Йоклап кына. Хәзер үзегезне көзгедән күрәчәксез. Яхшы. Өр-яңа иттереп, матур итеп. Нәле киемнәрсез генә, киемнәр сайлау процессы бераз соңрак булачак. Оп! Ну, ничек, Розафа? Әле карарга кирәк, белмим. Карагыз. Сәер? Кашларым бик сәер үзем өчен. Карагыз, кашлары ничек күтәрелгән. Бу яктан. Ул бик заманча. Менә бит төшеп тормый каш. Күзегез ачылып китте бит. Керфекләр. Мин моны супер кардинал үзгәреш дип әйтмәс идем. Мин моны күбрәк сезнең эчке холкыгызны, шушы тыйнаклыгызны тагы да ассызыклап күрсәтү дип атар идем бу образны. Ул әле үзе аңламады, әле карый торыгыз, ияләшә торыгыз үзегезгә. Аннан соң без сезнең белән бергә Лениза Черскова янына юл тотарбыз. Тапшырыбызның соңгы этабына килеп җиттек. Без Цумда урнашкан идюферл хатын-кызлар киеме кибетендә. Стилистыбыз Лениза Черскова героинябызга киемнәр әзерләп куйды. Нәрсә килеп чыкканлыгын, нинди образлар барлыкка килгәнлеген сезгә дә күрсәтергә әзербез. Розаның беренче образы спортчык стилендә. Һәм күренә аңа ул бик уңайлы һәм үзен бик яхшы хис итә. Дизайнлы мәрҗәннәр белән образны төгәлләдек һәм бик матур образ килеп чыкты.
Бу образ миңа бигрәк тә ошады. Мин үземне бик иркен хис итәм. Нәкъ минем өчен тегелгән күк. Миңа бик ошый. Безнең янәшәдә героинябызның туганнары Розаның кызы Әдилә. Әдилә таныштыр. Кичкенәдән башлыйбыз. Бу минем кызым Амилә. Амилә. Ие. Амилә бик куркып кына тора. Амилә расслабься. Амилә, синең камераны күрмисең, дага кулларыңны җыеп бәрәшә. Дип киң итеп сулы, шайлайм. Елмай, син шундый матур, молодец. Бу минем яраткан кайнанам Гүзәл. Мине яраткан, асызлыгын бик яратасың. Без барыбыз да әзер булсак, хәзер Розаны чакырабыз. Туктагыз. Без героинябыз сезгә әзерләде бик тәмле күчтәнәш. Бик тәмле күчтәнәш. Яшел дуслар менә карагыз. Мин Гөлназ Сәфәренә күрсәтимме сезгә? Әйдәгез күрсәтик. Безнең тамашачыларыбызга да әлеге тәмле тортны. Зиләйтә, ничек кенә ашап бетерерсең инде бу тортны дип кулагыма пышылдый. Тазарасың, Гөлназ, тазарасың ди. Тәмле әйберне әби әйтмешле үткәндә ашарга кирәк. Менә күрәсезме? Әгәр дә нәтиҗәсе ошамаса, тортны тортып алалар теге. Безгә ошамады бу, бер дә бирегез тортны кире. Шаярам әлбәттә бантига. Бик зур рәхмәт. Амилә. Син әзерме? Амилә, син Роза ханым ничек дәшәсең? Әби, дәвәни, бабуля, бабушка. Әби. Әбине яхшы итеп кычкырып чакырайдым да. Әби дип чыксын монда йөгереп. Әби. Катырак. Әби. Катырак. Әби. Әби в студио. Без в шоке. Искиткеш. Килешә аңаймы? Бик килешә. Аның фигурасы шәп. Бу образда шын Роза безнең чыкты. Чөнки ул һәр вакыт халат эчендә утыра һәм үз шундый женственный натурасын күрсәтми. Ул ачылды монда. Хатын кебек ачылды. Үз-үзенә бик ошады. Чөнки ул үз-үзенә мәхәббәт булды. Мәхәббәт уятты. Мин тапшыруның максаты үз-үзенә мәхәббәтне уяту. Без монда шундый зур эш эшләдек. Роза апа белән аңчы хәзер әйтәләр яраталар әйтергә долговременный укладка. Ул сезнең чәчегезне бозмый дип, ләкин Роза апаның чәчләре инде күп җирдән сынып төшкән. Аның шулай ук чәчен әзрәк ачыграк төскә кертәсе килгән, ләкин инде менә андый химик процедуралар белән без чәчне бик нык яндырырга мөмкин идек. Шуңа күрә инде без менә шундый әзрәк ачыграк төс керттек. Алга таба бераз тагын ачыграк төс кертергә булачак. Чәчләр мин дә Роза апага инструкция бирдем. Аның барысы да үзендә бар икән. Шампуньнарда, маскаларда, бальзамнарда ачып кулланырга гына кирәк. Мен ага шундый җиңелчә макияж ясадым һәм берничә киңәш бирдем, ничек аның бит терисен тәрбияләргә, чөнки аның бит тересе кырырак. Һәм менә Ләкин җыерчыксыз яхшы аның бит тересе, мин шуңа игътибар иттем. Бу бик шаккаткыч образ. Әнием бик матур булды. Привычкасында күзлеген, чәчен күзлек белән алып куярга, чәченнән ул бик уяладыр. Хәзер уялырга урын калмады. Бик искиткеч әнием. Безнең дә бит әле сезгә чәчәк бәйләме бар хәзер. Оператор тотып тора, бер кулында камера, бер кулында чәчәк. Әйе, монсында тотыгыз. Матур хатын кызга күп итеп чәчәк бүләк итәргә тиешләр. Менә шулай әйтерсең. Ул шундый тыйнак, ул шундый нәтиҗә тыйнак та, ләкин шул вакытта сөйкемле хатын кыз. Ул менә ничектер сүз әйтми генә, име? Матур итеп карап куя белә, кешене тынычландыра белә. Минемчә шәфкать туташ шундый булырга тиеш тә менә. Кешегә психологик яктан тынычландырып йогынты ясаучы. Бармы әйтер сүзегез? Менә сезгә һәм меңләгән кеше карый Яңа Гасыр телеканалы аркылы. Сезгә карыйлар, кысыкланалар, кемдер, ага, бу бит теге Роза дип, ничәнчедер елларда бергә дус булган Розасын бәлкем исенә төшерәдер. Әйтегез, карагыз аларга. Рәхмәт, Гөлназ. Мин бу тапшыруга эләгүем белән бик бәхетле һәм бик куанам. Иң беренче чиратта мине үзебезнең эштә мине поддержать итүче хезмәттәшләремә, үзебезнең баш табибыбыз Ринат Сагитовичка, Бахрова Гульмира Ильгизовнага үземнең зур рәхмәтемне белдерәм. Алар мине бик поддерживать иттеләр. Мин бик шат. Дулкынланам бик нык.
Менә сезнең гаиләгез тагын поддержка яныгызда. Минем гаиләм, аларга да бик зур рәхмәт. Мин бик шат, миңа бик шады. Мин шуннан да үзгәрдем. Тышкы кыяфәтем белән генә түгел, ичке дөньямда үзгәргән кебек хис итәм. Икенче төрле яши башлыйбыз. Мин Менә шулай, яңаша үз-үзенә ышанып бул, мин диде. Димәк, без шушы урында нокта куябыз. Лениза, Диләрә, Зилә һәм мин Гөлнар Сәфәрова сезнең белән сау булашабыз. Уңышлар, бары тик уңышлар, ярыймы? зур рәхмәт. Киләсе очрашларга хәтле Алла бирсә. Алдагы атна героинясы Абаева Гөлнара. Татар шоу-бизнесында 15 ел дәвамында продюсер булып эшләгән Гөлнара эшеннән китәргә карар кылган. Яңа эш урыны, яңа образ, ул үзенең тормышын бөтенләй икенче якка бурып җибәрергә тели. Яңа, җиңел, язгы Гөлнараны күрәсегез киләме? Карарга онытмагыз. Бу мин тапшыруы Яңа гасыр телеканалында мин Гөлнар Сәфәрова белән.